Драматург, тележурналист, сценарист Сәрвәр Сурина Киния Арысланов медалы менән бүләкләнде. Абруйлы награда башкорт халкының данлыклы батырының тууына 300 ел тулуга арналган Сара сиктәрендә тапшырылды. Сәрвәр Рәшит кызы Киния Арыслановтың исемен мәңгеләштерү өчен күп көсөн алган шәхесләребезнең береһе. Башкортстан юлдаш телевидениеһының Хазина иҗат берекмәһендә эшләү дәверендә ул башкорт халкының күп яклы иҗат өлгеләрен табу, уларны килер буындарга тапшыру буенча күп эш алып бара. 1993 елда Әмир Абдразаков менән Киния Арысланов турасында тәүге фильмын төшерә. 2007 елда режиссер Әнвәр Нурмөхәмәтов менән берлектә Киния абыз васыяты художестволы документаль фильмы тамашасы күңеленә хуш килә. Мен Киния Арыслановтың тарихын өйрәнеп, 2 ай бойы мен архивта утырдым. Өйрәнеп, бөтә үзебезнең башкорт халкының шул осырдагы тарихын өйрәндем дип әйтә алам. Шуның өчен аның зур һабагы, минем өчен абыз булган өчен, миңа генә түгел, бөтә халкыбызга абыз укытучысы булган өчен, ул миңа бик якын образ. Шулай абыздар безнең илдә булһын. Туғандардың қадірін білейік, көтерейік. Былтыр зур сара болды, біздің район кемелінде ғана түгел, республика кемелінде, бүтін Ресей кемелінде әйтергә була. Киния Арысланов тууына 300 ел. Уға қарата біздің күп саралар болды. Шуларның біріһен біз юбилей медаль эшләндек. Бұл медальләрне біз районыбызның билдәле шәхесләргә тапшырдык. Һәм икенче кешеләр кем Киния Арыслановнан зур өлеш индергән. Бүтәһе 100дән ашу кеше ошо медальгә лаек булды инде.